Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Дымлы сүлгілер, носки, варенье, хәтта кора уылдык. 38-нче комплекс волонтерлары чираттагы гуманитар ярдәм партиясын әзерли. Шоллы Татар дәүләт драма театры премьерага әзерләнә. Шәһәрдәшләр яңа спектакльне кайчан күрә алачак? Дымлы сүлгілер, носки, кайнатмалар, хәтта кора уылдык. 38-нче комплекс волонтерлары хәрбиләр өчен чираттагы гуманитар ярдәм партиясын әзерләгән. Алар аны айга 2 тапкыр җибәрә. 38-нче комплекс инициатив төркеменә гуманитар ярдәм җыярга битараф булмаган кешеләр ярдәм итә. Кабул итү көннәрендә алар кем нәрсә булдыра, шуны китерә дип сөйли территориаль идарә үзләре рәисе. Бик нык тырыштык инде кирәк әйберләрне салырга. Ул инде влажные полотенца, одноразовые супы, с фронта бит инде ул суыкта кипяток белән салып җылытсалар да, ул нинди булса да, кичкенә булса да ярдәм була. Бүгенге көндә дымлы сөлгеләргә аеруча ихтыяҗ бар. Кыш шартларында мунчада, душта юк бит дия Фидия Минхаҗиева. Шулай волонтерлар шәмнәрнең зур партиясын җибәрәләр. 2 атна эчендә алар 300 дәнә, кыш көне 2800 дәнә әзерләгән татлы ризыклар турында да онытмыйлар. Һәр пакетта өйдә ясалган варенье банкасы бар. Посылкалар эшенә бик нык тырыштык инде. Идәгечә и вареньесі, вареньелар, төрле варенье, һәр посылкага берәр банка варенье куйдык. Аны бик нык төрдек инде, әйбәтләп. Аны детский питание тимер банкаларга тагын утырттык, 2 катлы булды. Мине уйлыйм инде тәмләп чәй ишәрләр дип уйлыйм. 38-нче комплекс инициатив төркеме волонтерлары барлыгы 20 гуманитар ярдәм тартмасы туплаган. Якын көннәрдә посылкаларны махсус хәрби операция зонасына җибәрү планлаштырыла. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Руслан Бакиров, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә изге Рамазан аеның 4-нче көне. Сәхәр ашау төнге 3 сәгать 42 минутта тәмамланырга тиеш. Ифтар яисә авыз ачу вакыты 17 сәгать 33 минутка туры килә. Шуны искәртергә кирәк, ураза ул ашау өчен генә тыелу түгел, рухи яктан паклануды. Рамазан аенда начар гадәтләрдән арынып, күбрәк изге гамәлләр кылырга тырышырга кирәк. Нәкъ Рамазан аенда һәр изге гамәл савабы Аллаһы Тәгалә тарафыннан 700-гә кадәр арттырылып языла. Ояз Гыйләҗев исемендәге Шоллы Татар дәүләт драма театрында Хәлбуки Муса Җәлил исемле спектакльнең премьерасы әзерләнә. Анда шагыйрьнең тормышы, тоткынлыкка әзләгүе, гаиләсе турында тасвирланачак. Тулырак Лилия Гатина материалында. Төш кенә минем шатлыкларым, ник бетмәсен, кайгы, газабы. Муса Җәлил үз шәхесе һәм иҗаты аша бөтен татар халкын дөньяга таныткан шагыйрь Муабид дәфтәрендәге шигырьләре мәктәп программасына да кертелгән. Пьеса авторы язучы Айгөл Әхмәтгалиева, спектакльне Татарстанның атказанган артистлары Чулпан Әскәрова белән Инче Шихапова сәхнәгә куя. Муса Җәлилне белмәгән кеше безнең республикада гына түгел, Россиядә һәм чит илдә дә ул бик танылган шагыйрь һәм шәхес. Инде безнең спектакльне шуны әйтәсем килә, ул балалар өчен генә түгел, олы тамашачы өчен дә кызык булачак. Әлбәттә инде бу шәхес турында сөйләргә бик озак мөмкин. Безнең 1 сәгатьтә аны күрсәтеп бетерергә дә мөмкин түгел, ләкин менә иң кызыклы моментларын, иң кызыклы фактларны без монда туплап тамашачыларыбызга җиткерергә булдык. Төп герой Муса Җәлилне Татарстанның атказанган артисты Илфат Әскәров уйный. Кем әйтә Муса Җәлилне бик нечкә күңелле булган кеше диләр, кем әйтә теге кызып китә торган кеше булган диләр. Шуның бер уртаклыгын табырга тырышабыз. Алла бирсә, бәлкем турыда килер. Шуңа күрә төрлечә уйнап карыйбыз. Мен үзем теге бик кызып китә торган кеше, темпераментлы, шуңа күрә кайбер әйберләрне мен теге нечкә күңелләнеп бетә алмасам да, кайбер җирләрендә бәлкем теге бала, әни темасы башланганда мен вакытта нечкә инде.
Спектакль Муса Жәлинең фашист төркемендәге әсирлек чоры ашавының тормыш юлы хакында сөйли. Драма гаилә хәленең моңа кадәр артык яктыртылмаган яклары да чагылыш таба. Мусаның балалары Альберт, Люция, Чулпан хакында мәгълүмат бирелә. Әминә ханым ролен башкарам. Без инде аеруча аерып күрсәттек Муса Жәлил белән Әминәнең соңгы күрешүен. Менә ул 1942 елның 8 гыйнварында дип әйтелә инде. Муса Жәлилне фронтка озаткан вакытта. Премьераны якын көннәрдә күрергә мөмкин булачак. Лилия Газина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолыда март. Бу теләсә нинди аяк киеме сыйфатын җитди тикшерү вакыты. Уңайлы, иң мөһиме кыйммәтле булмаган аяк киемен үзәк рәт сәүдә үзәгендә элекке балалар дөньясы бинасында урнашкан Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә табырга мөмкин. Яз җитү белән урамда иртән һәм кичен бозлавык белән көрәшергә туры килә. Димәк, ышанычлы һәм ныклы аяк киеме кирәк. Подошва антигололед выполнена из каучука на литиевой основе с тройной степенью сцепления со скользкими поверхностями. Анатомический след и удобная посадка позволяют снизить нагрузку на суставы. А возможность регулировки в области голенища делает эту модель еще более универсальной для всех типов ног. Флисовый утепленный подклад помогает сохранить тепло внутри в весенний сезон, пока еще не распогодилось. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен барлык төсләр тәкъдим ителә. Бердә зур үлчәмле аяк киемнәре дә бар. Подошва отличается особой прочностью и практичностью, имеет анатомическую форму, что оказывает благотворное влияние на опорно-двигательный аппарат, имеет широкий след и крупный протектор, что обеспечивает хорошую устойчивость. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсен Муса Жәлил проспекты 55Б үзәк рәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.